Ассаламу алейкум, мөхтәрәм җәмәгать. Ассаламу алейкум, каналымның кунаклары. Ассаламу алейкум, Кырым татарлары, барча татарлар. Мин һәм башка халыклар, һәм башка милләтләр, һәм башка кавемнәр. Мин ошбу видеомда мин сезнең өчен Кырым татар шивәсен өйрәнегез дигән сәрхәүдән 3нче дәресне Кырым татар телен өйрәнегез дигән китапны укырга булдым. Дөрестән тәхкыйк әйтим, бу китап миңа бик Кырым татар телен өйрәнү бик авыр булып тоела, һәм минем кызыксынуым сүндә, һәм минем Кырым татар шивәсен өйрәнүдә мин аның кирәген тапмыйм. Хәзер әйтермен сәбәпләрен. Беренчедән, мин безнең татар кирилл графикасында ул да наданлык графикасы инде, наданлык имләсе. Әмма Кырым татар шивәсе ул да күбрәк наданлык минемчә. Хәзер әйтермен ни өчен? Чөнки анда күпчелек менә мәсәлән хәмзә язылмый, һә хәрефе язылмый. Менә тагын һа хәрефе язылмый Мөхәммәд сүзендәге. Мәсәлән, һәм сүзендәге дә һә хәрефе татар һә куштырнаклар эчендә. Гайн хәрефе язылмый. Менә 3 хәреф язылмый. Ну, гайн, әгәр дә булай әйтсәк, гайн хәрефе ул таҗик телендә дә язылмый хәзер. Менә аларның кирилл графикасында да, ул төрк телендә дә язылмый. Алар аны хәмзәне дә төшереп калдыралар, күп халыклар. Безнең татарлар гына бу хәмзәне язып утыралар әле. Менә ник дөрестән дә ник минем өчен ул кызыксынуым сүнә. Чөнки дөрестән дә мин күп булай аңлашкан сүзләрне, менә мәсәлән, аңлаган сүзләрне дә танымыйм Кырым татар телендә. Мәсәлән, Мәмәт сүзен мин танымадым, дөрестән дә танымадым ул Мәмәт сүзен. Нәрсәне икән аңлата Мәмәт сүзе Кырым татар шивәсендә? Ул аңлата икән Мөхәммәд сүзен. Алар бер ижекне ташлап калдырдылар һәм Мәмәт дип яздылар. Минемчә ул дөрестән дә наданлыкның актык шире. Ярар, әгәр дә сез миннән сорасагыз, менә Мөхәммәд Фәрәш, син алып бар бу Кырым татар шивәсен өйрәнегез сәрхәвеннән булган видеоларны. Мин алып барырмын, укып чыгырмын барча китапны. Әгәр дә сорамасагыз, мин башка иске имләгә күчергә телим. Һәм башка темаларны, һәм башка матур булган мәгълүматны, балигана булган мәгълүматны сезнең өчен бирергә телим. Әмма Кырым татар шивәсен өйрәнегез сәрхәвен шуның белән туктатырмын. Яки булса вакытым, мин аны бераз дәвам итермен. Алла бирсә. Аллага тапшырдык. Ни әйтмәгәнмен мин элеккеге дәресемдә? Мин әйтмәгәнмен. Мин алдан әйтеп куйдым монда.
хәзер тагын бер тапкыр әйтәм. Менә ачтым үземнең китабымны, үзем язган файлымны. Хәзер монда окей басабыз. Һәм киттек. Менә беренче дәрестә мин әйтеп киттем язылмый һәм билгеләнми торган хәрефләр. Мин гайн хәрефне онытканмын икән. Менә хәзер аны ул хатамны төзәттем. Менә гайн хәрефе ул язылмый һәм билгеләнми кырымтатар шивәсендәге булган имләдә. Менә шулай q һәм гайн хәрефләре бар аларның. Менә шулай. Аларның татар язма теленнән әлифбалары аерылып тора. Ярар, 3нче дәресне башлап җибәрәм. Менә басым кайсы ишеккә төшә. Менә ушбу сүзләрдә басым һаман да арткы ишеккә күчә. Арткы ишектә. Ана, бала, ватан, чалыша. Ул чалыша эшли дигәнне аңлата. Бакчы сарайдан, кыручы. Кыручы төзүче мәгънәсендә дә булырга мөмкин. Татар телендә дә бар ул сүз. Мөмкин. Гарәп сүзе илле. Кимчелек зыянны аңлата. Сары, башка, сап-сары, башка. Башкага бик хайран киттем әле. Шундый. Насил. Насил ул гарәп фарсы сүзләрдән. Чөнки, санки. Менә санкины беренче күрәм инде. Әле карарбыз нәрсәне аңлата сүзлектән. Санки ярамай, былтыр. Былтыр илле. Ләзим зарур мәгънәсендә илле. Ана. Шулай ана ул аларның бар шундый бар ана ул аларның әни дип аңлата. Ана ул тагын аларның аңлата әнә тегендә дип. Менә шундый. Ана әлбуки. Менә әйтәм бит. Менә шулай алар төшереп калдыралар хәрефне. Һәм әлбуки нәрсәне аңлата инде? Ал буквар. Halbuki менә дөрестән дә halbuki. Ләкин кайчан. Ничек алар дөрестән дә аңлыйлар? Менә мәсәлән хәрефтә, менә сүздә бар бу х хәрефе, х хәрефе. Яки юклыгын. Каян? Монда аңлап булмый, дөрестән дә аңлап булмый halbuki. Дөрестән дә менә өйрәнгән бала аңлый алмас ул сүзне. Һәм гарәп сүзен күргәндә halbuki ул дөрестән дә бу сүзме уйлап торачак. Ләкин кайчан шулай ул татарча шикелле айды безнең бәйдә митлака ләзим зарур ул гарәп фарсы сүзләреннәндер. Апансыздан ападактан ул кырым татар ләһҗә сүзләре. Öz özündən doğrudan doğru. Менә doğrudan doğru. Менә дөрестән дә безнең дә тугры дип языла. Туры дип язылмый, тугры дип язылырга тиеш. Ул иске имләрдә дә шул языла, тугры дип. Әмма кырым татарларындан doğrudan doğru. Шулай ук менә бу сүзләрдә ала, алмай, бирә, бирмәй. Һәм күчәбез дә аларны китабына күчик. Хәзер китабыннан күрсәтим мин аны. Менә шул мин әйткән сүзләрне. Ярар да менә митлака ул ләзим, зарур дип аңлата. Апансыздан ул кинәт,
аңлата. Аппадақтан да кинәтне аңлата. Шулай, ләкин, бездә дә ләкин. Менә санкины карыйк, шымды, хәзерне аңлата, шымды. Санки, сәнки, әйе, ярар. Шулай уктыр, дөрестән дә. Кебек, сәнки, кебектер, аңлата менә. Менә аларның аффиксларга басым төшми торган аффикслары бар. Сыз, сың, мыс, сыңыз. Аффикслары ул фигыль аффикслары һәм исем аффикслары. Мин сырайым, мин сырыйм. Мин истейсен, син телисең, бездә син телисең, монда син истейсең, син истейсең, сән истейсең, сән, мән сыраймын. Дөрестән дә мин, аларда мән. Кызык, без ашыгабыз. Biz ашыгабыз. Бездә була без ашыгабыз, аларда була без ашыгамыз. Сез ыжамыз, без ыжамыз. Ыжаларның була. Мин элек әйткән идем, ул укытучы. Сез җиленгерсез. Шиленгер. Дөрестән дә шиленгерсез. Слесарь аңлата инде бу шиленгер. Ярар. Мыс. Өмөс. Аларга һаман да ижик басым төшә. Көйемөз. Безнең авылымыз мәгънәсендә инде. Дустым. Язучыларымыз. Бездә дә шул ук сүз бар. Җаным. Әмма аларның җаным зинһар мәгънәсендә язганнар. Юк. Зинһар мәгънәсендә ул бер ничек тә кулланылмый. Җаным сүзе. Әмма менә аларда ижик төшми, басым төшми дип әйтәләр монда алар. Әгәр дә ул өченче зат күпчелек сан. Тапалар. Кызык, тапалар. Бездә табалар, аларда тапалар. Киләләр. Сыйныфлар. Бездә сыйныфлар. Өзәнләр. Бездә үзәнләр. Шулай ук басым төшми ңыз, өңүз кушымчаларына. Сыраңыз, алыңыз, береңіз, сақ болыңыз, сақ олыңыз. Дұрыстан да саң олыңыз. Рахмет дип тәрҗемә ителми, ничек алында алар тәрҗемә иткәннәр. Сақ олыңыз. Ул дұрыстан да сақ олыңыз. Сау булыгыз инде бу. Әгәр дә тәрҗемә итсәк, сәламәт булыгыз дип аңлата. Күреңез, бакчаңыз,
Ijab şeniniz. Ijab şeniniz. Ijab şeniniz. Ijab şeniniz. Ijab şeniniz. Siziniz. Sınıfınız. Yararhadır, tır, qo'shimchalari, şulay adetlari. Bu kitaptır, bu mekteptir, bu babamdır, bu kilmektedir, Dersen de kilmektedir. Derse mena şüphem benim var. Kilmektedir. Bu söz boyunca. Şolay qalarның ma'na qo'shimchalari var. Unutmağız. Bizning şulay yok. Bizning şekilde ma'nada. İstemey. Dersen de tilemey. Onlarda istemey, bizde tilemey. Kelmegen. Turmagan. Mas qo'shimchalari şulay yo'qlarning var. Şaqirmas. Bizning kelmez. Bizde onlarda masmiz, bizde masmiz. Şulay şasına, şesine, şasına, şesine, jasına, jesine. Adetleri var. Mesela mene kitirgenler Kırım Tatarca fikrimizce Rusça Yigitçe Arkadaş şasına Arkadaşçasına kardeşçasına biz şesine dersen de bizning sene degan qo'shimcha bardir imi tatar tilinde ol. Çünkü Abdullah To'qayning sene degan qo'shimchalari bo'lgandir. Sene. Kim sene? Dersen de bar o bizim o qo'shimchasi da bar bizning. Bilmem alar nik tilni ayırıp turalar ekan. Yatqancha, kitgancha. Şulay qolarning mene qo'shimchalari bar. Mene barmı? Hizmet etdingmi? Mene bizniki shekilli. Şulay qo'shin aytayimshi bizda da bar ol söz. Birşe şulay nen qo'shimchasi bar. İlle qo'shimchasi bar. İşün. Türkleri şekilli yazalar. İşin yazmıyorlar bizning Tatardan ayrılar alım mene hazır. Türklerge yakın bulalar. İşin dip yazalar. Ama Türkler hani yazalar, alar hani yazmıyorlar. Şunda yıldaşının niçin
Laqırdı сүзлеге. Менә аңларбызмы сөйләшүне аларның? Сәламләшүне. Сәлам алейкум. Сәлам алейкум. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Мәрхәмәңез. Сәлам. Сабах шәрифләреңез хайырлы olsun. Sabah şərifləriniz ərəfli olsun. Akşam şərifləriniz hayırlı olsun. Hoş geldiniz. Dürüstən də mənə onların İngiliz H hərfi. O bizning həni anlatmay, onların qattiq H hərfini anlatır. Sizni ko'rgan bey bo'lsin, bey olsun. Ayə, sizni ko'rgan boy bo'lsin endi. Shulay. Менә шуның белән өченче дәресем шуның белән тамам. Раббым зихар өчен eski tatar imlesi белән шөгыльләнергә yazsın. Eski tatar imlesi dürüstən də o matur imlə. Bu dürüstən də Qırım tatar şivəsində bu nişik alar aytələr. Nişik Qırım tatarları aytələr. Qırım tatar tilində bu alarның latin һәм Kiril grafikasılары hata üstündən hata белән тулган минемчә. Шул эш хәрефне бөтенен язмаганнар, калганнары ничек булган, инде шулай язганнар. Әмма аларның ничек карадым мин? Татар теленнән әзрәк кагыйдәләре. Безнең татар Кирилл графикасында Рамазановлар графикасында Qurbanғалиев графикасында имләсендә кагыйдәләр байтак. Безнең татар телебез бөтенләй кагыйдәләргә буйсынган. Аларда әзрәк кагыйдәләр. Ярар, киләсе эшләргә кадәр мөхтәрәм тыңлаучым, миңа бу Qırım tatar şivəsin öyrənü o миңа бик хуш килми. Шуңа күрә мин аны туктатырга уйлыйм. Һәм яки фарсы теленә, яки гарәп теленә күчергә, яки иске имләдә, иске имлә турында сөйләргә уйлыйм. Әгәр дә сиңа кызык булып саналса, син миннән сора, бу дәресләр, бу сәрхәвне киләчәктә алып барырмын. Иншалла. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Бизу рахмат.